Қазанның Акбарс Крэш сарайында бүгін шын мәгінесінде қызу ярыш бара. Бәйсіз дәулетлер бірдемлігінің 7 илінден егітлер 10 түрлі үлшем категориясында күш сынаша. Россия жиылмасы составында 7 Татарстан егіті. Шыл есептен Шалыдан Илсаф Фәхретдинов. Қолыға рай ярышлардан бары тек жиңу күті. Поплаулы болды ма бүгін ярышлар? Күші өлесін? Ну, сначала, да, потом уже нормально пошло, все. Әлерсе күш берді? Ну, тренировки, от тренеров все зависит у нас. Юлалар, традициялар белән бер рәттән күреш күпкене төрки халыкларының милли мәдәниятенең бер өлеше булып тора. Шуңа күрә биткә кызылы китермәс өчен һәрбер илнең егетләре ныклап әзерләнеп килгәннәр. Бу ярышларда иң мөһиме тренерның дөрес юл күрсәтүе. Шундый көчле бердәм команда булуларын Кукмарадан яш көрәшче Рүзәл Тимергалиев һәм аның тренеры Илсур Нәҗмиев күрсәттеләр. 7 ел көрәш белән шөгыльләнгән егет өчен БДБ илләре уеннарында катнашу зур дәрәҗә. Бүген келәмдә аңа тигнәр юк иде. Көндәш көчле, физически көчле, ләкин техникасы юк. Техникасы бүтән төрлерәк. Россия, Армения, Азербайджан, Казахстан, Кыргызстан, Таҗикстан һәрбер илнең ярыш алдыннан үз еласы бар. Бүген келәмгә чыккан егетләрнең кайберләре мәсәлән дуга укый. Көндәшләрнең никадәр көчле икәнен келәмнән соңгы хис кичерешләрдән дә аңлап була. Хорошая схватка. Узбеки сильнее. Ядрәле ату осталарының да үз җиңү серләре бар. Бүген әлеге спорт төре буенча Динамо үзәгендә ярыштылар. До старта я... Старт алдыннан мин гадәттә күнегүләр ясыйм, тынычланырга тырышам һәм музыка тыңлыйм. Татарстанда ярышлар бик яхшы оештырылган, барысы да тыныч, жайлы бара. Бу төрдә иң тиз атучы җиңә кызлар 50 метрга винтовкадан ата башладыгына әле, ә күрше тирда егетләр инде җиңү өчен көрәшә, алар 10 метрга пистолеттан ата. Үзбәкстаннан җиңүче егет Казанга мөкиббән. Очень красиво. Бик матур шәһәр, безне бик тәмле ашаталар, ярышлар өчен бар уңайлыклар да оештырылган, бу уеннарга ныклап әзерләнеп килдем, шуңа җиңдем. Наши спортсмены, они... Біздің қотнашушылар Европа біріншілігінде де жеңді. Біз оларының шығышына зор үмітлер бағылыбыз. Етірелі оту бойынша Россия жылмасында 2 Татарстан спортшысы. 9 елден қотнашалар 16 спорт түрі, мәңнен артық спортшы. Бүгін ярышлар 5 спорт түрінде оздырылды. Баскетбол, күреш, етірелі оту, стендқа ату, Таиланд боксы. Олар түрлі спорт майданшығында ойыштырылған. Бүгін күндізгегіне Россия жылмасы есебінде 42 алтын, 15 күміш хәм 13 бронзы медаль еді. Ярышлар 11 сентябрьге қадар дәвам етешек. Айгүл Бәдрединова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы.